Әлбәттә кыен караңгы бүлмәләрдә утыру һәм шулай ук наркоман эскесе кешеләр белән тимәк белән халкыбыз икенче сортка һанайлар инде. Шуны аңламайм. Башкортстан Республикасында өченче дәүләт теле татар теле мага әлбәттә риза түгелмен. Безнең башкорт телен булып северо-западный диалект барлыкка китерү мин аның канәгать түгелмен. Мортаза бабай шырын сагыну каян килә ул? Быелның язы яз булмады, җәе дә җәй кебек үтмәде. Бу шыр барыбыз эшендә шымлы коронавирус шәүләсе астында узды дияргә була. Һәм бу һәр җирдә дә бер чама булды. Татарстанда да, бар Русиядә дә, гомумән бар дөньяда дисәк тә ялгыш булмас. Ә менә Башкортстанда соңгы айлар шулай да башкачарак узды. Һәм анда, минемчә, 2020 ел бөтенләй башка вакыйга белән истә калачак. Ул вакыйганың исеме Куштау, дөресрәге Куштау өчен көрәш. Шул көннәрдә Башкортстанда яңа бер иҗтимагый рух барлыкка килде. Еллар буе дәшми генә яшәргә күнегеп беткән халыкта кыюлык уянды. Кешеләр үзләренең хакимияткә каршы сүз әйтә алуын, кирәк икән гаделлек өчен көрәшә алуын, берләшә алуын күрде. Бүген минемчә студиясендә шушы көрәш рухын беренчеләрдән булып күтәрә башлаганнарның берсе. Заманында Күк бүре оешмасында торган, аннары Башкорт оешмасын җитәкләгән, ул тыелганнан соң инде Куштау активисты булып киткән Фаил Алсынов. Фаил, хуш килдең. Хәерле көн, Аллага шөкер. Әле менә берничә көн элек кенә сез тоткын идегез, Уфадагы хакимият сезгә уйдырма гаепләү тагып, полицияга буйсынмауда гаепләп, 13 көнгә тоткарлап торды. Сезнең иреккә чыгуыгызны сәламләргә төрмә каршына 50ләп кеше җыелган иде. Бүгенге шартларда халыкның күпчелеге хакимияткә ошамаган фикерен, симпатияләрен ачыктан-ачык белдерүдән курыккан чорда мондый теләктәшлек күрү сездә нинди хисләр уятты? Әлбәттә, шундай каршы алып сыгылары, тәбрикләүләре минем өчен зур куаныч, зур терәк, чөнки халкымның, arkadaşlarımның шулай ихлас каршы алулары һәм йөзләре асылуы һәм рухтары уянуы минем өчен зур куаныч. Бу әлбәттә артабан безнең эшмәкәрлегебезгә тагын да дәрт өстәй каландыра. Бусы тышта иде, иректә, ә менә тоткында чакты сезгә мөнәсәбәт нинди булды? Сезнең анда асылда сияси сәбәпләр аркасында эләгүегез ничек кабул ителде? Беренче тапкыр 11 тәүлектә утырганда Стәлтәм каласында утырырга туры килде. Бу юлы Өфе каласында утырды. Ике ердә лә утырган сакта полиция хезмәткәрләре ягыннан карата мөнәсәбәт бик яхшы булды. Чөнки аларның да ничек кенә булмаһын, алар менән аралашканда әйтәләр инде һәр вакыт без һезе карап барабыз, күзәтеп барабыз, карланабыз, һәм борсылабыз, ничек кенә булмаһын дип ошо структурада эшләйбез, без ошоннан зарплаталар алабыз, шуның өчен гафу итимдә дип мәҗбүр ошондай эшләр алып барырга дип. Гомумән әйткәндә мөнәсәбәт бик ыңгай булды инде. Русиядәге төрмәләргә караш билгеле бит инде. Аларны асылда нинди бер җәһәннәм кебек кабул итәләр. Анда шартлар бик начар, кеше күп, камералар халык белән тутырылган. Менә ул яктан караганда ничек бәялисез? Әлбәттә, андай төрмәләрдә утырырга язмаһын да инде. Ләкин бу утырганда төрмәләрдә ниндәй шартлар икәнен бик асык кына әйтеп алмыйм. Но әлбәттә кыен, чөнки шул бүлмәләрдә тәмәке тарталар, я наркоманнарны утырталар, яшь кенә егетләр менән утырырга туры килде. Шунда мин үземнең тирә-якта ундай дусларым, кешеләрем булмагас, минем өчен ул бик кызык тоелды, кызганыч тоелды. Шуның өчен әлбәттә кыен караңгы бүлмәләрдә утыру һәм шулай ук наркоман, эскесе кешеләр менән. Шуны гына әйтеп әйтә алам. Русиядәге авторитар хакимият оппозиция вәкилләрен көрәш юлыннан биздерү максатында аларны туктаусыз тоткарлап тору, мәхкәмә эшләрен айларга, елларга сузу,
Һич югы җыен вак-төяк аркасында да полициягә, мәхкәмәләргә чакырып тору кебек чаралар куллана. Әле менә шушы сөйләшү алдыннан гына да сез Ишембай мәхкәмәсенә чакырылган идегез. Бу юлы нәрсә уңайыннан иде бу чакыру? Буга тиклем мин Стәрлетамак калаһында утырган вакытта без полиция хезмәткәрләренең ошо 2-3 яңлышмам активистларны кулга алып, аларды беренче тәүлеккә утыртулары ул законлы рәвештә иде. Шуга бер югары судка без райондагы булган суд карарын обжаловать итеп тапшырган идек. Югары суд кире районга был ишти кайтарды, чөнки анда шул протокол төзегәндә, документ эшләрен алып барганда зур күп хаталар бар дип районга кайтардылар. Шуның буенча бүген генә мин телефонга сообщение формасында сакырып алганмын повестка, әмма ләкин эшләрем булу сәбәпле һәм һуң булу сәбәпле, адвокатларым белмәү сәбәпле без калганса күрә бара алмадык. Менә шулай туктаусыз теңкәгә тиеп тору шартларында иҗтимагый эшчәнлек алып бару кыендыр ул. Кулга алулар, мәхкәмәләр, штрафлар, изоляторда утырулар бу физик яктан да, бигрәк тә рухи яктан да авыр. Сез әле бит гаилә башлыгы да. Якыннарыгыз тукта җитәр, тынычлан дип әйтәме? Һәрвакыт көрәштә булу арттыра бит ул. Сез көчне ничек туплыйсыз? Әлбәттә, җәмәгать эшен алып барганда, ошо җәмәгать эшендә эшләй башлагандан бирле һәр вакыт полиция хезмәткәрләренең һәм икенче өлкә вәкилләренең дә күзәтү эшләре алып барыла. Я штраф таркалалар, я булмаһа алып барып бикләп куялар, күзәтү эшләре, батымдар эштән калу, эшкә урнашу булма, бу һәр җәмәгать актив җәмәгать эшмәкәренә хас булган әйбердер. Әлбәттә, авырлыктар бар, гаилә ягынан да, чөнки үзем дә үз бала атаһы, безнең балаларыбыз бик яшь, өлкән улым беренче сыйныфка барды, икенче балалар баксагында, өченчесенә 2 ай гына, чөнки шуга катыным әлбәттә авырга туры килә, чөнки һәр береһен карый керек, алып бар керек, каршы алу керек. Шул юсуктан гына авыррак. Шулай туганнарым да, дусларым да, ата-әсәләрем дә борсула. Әмма ләкин шуны әйткем килә инде, без әгәр дә байракты күтәргәнбез икән, әгәр дә халкыбыз өчен, республикабыз өчен көрәш алып барабыз икән, бу былай басымдар булуы билгеле инде безнең өчен, һәм без буга әзербез. Безнең батырларыбызга, безнең республикабыз өчен көрәшкән ата-бабаларыбызга кайта кыйммәт булган. Аларны улай гына басым гына түгел, язалагандар, үтергәндар, төрмәләргә яткандар. Шуның өчен балаларга бирешеп калаһа түгел, чөнки алда эшләгән эшләр күп, күтәргән байракты матур итеп артабанда алып барырга кирәк. Менә балалар дигәннән Русиядә яшәүнең перспективасы юк, читкә китсәк, ул балаларга яшәү җиңелрәк булыр иде, аларга яхшы белем бирү мөһим дигәнрәк фикерләр килгән юкмы? Бу турала уйланганыбыз булды, хатırımdan да һөйләшкәнем булды, теге ситкә сакыручылар да булды, ситкә күрсәтеп тегеп, утыртып куярга, әмма ләкин туган җирдә, туган төйәктә ата-әсәйде калдырып китәргә бөтенләй ул башка килмәй инде. Әлбәттә, теге үзебезнең җирдә яшәүебездә, үзебезнең телебездә, үзебезнең мәдәниятебездә, үзебезнең тарихыбызда өйрәнүдән зур нәмә күрмәйм инде. Туган җирдә калу яклый инде. Тоткарлану алдыннан гына сез Башкортстанда яңа бер хәрәкәт, табигый мөхитне яклау хәрәкәтен оештыру идеясе белән чыктыгыз. Сәяси үзгәрешләр таләбе белән дә түгел, тел, гырыф-гадәтләрне яклауда түгел, нәкъ менә әйләнә тирә мөхитне саклау хәрәкәте. Ни өчен шушы юнәлеш? Бүгенге көндә бик актуаль, бу экологик карау актуаль, чөнки Аллага шөкер, халык уяна. Куштаудан соң башка райондарда Әбиәдел, Баймак, Учалы, Хайбулла һәм башка райондарда да актив егетләр һәм андагы яшәгән халык уяна башлады. Уларның карау буенча андагы җыеннарда катнашкандан соң шундай хәбәргә килдек инде, ниндидер экологик оешма булдырырга, чөнки үзебезнең милли оешма, башка оешма һәм экстремист оешма дип карар чыгардылар бит инде. Анда һәр юсыктан уйлап чыгарган кагызлар, ялган хәбәрләр ягып, безнең оешманы экстремист оешма дип билгеләнделәр. Шуның өчен дә артабан алып барырга кирәк һәм
milli hareketli ekologik uyuşma buldurıp şimdi devam ettirge bulduk indi. No, ekologik uyuşmaga kelgende biz sınavda tege respublikalar bu problema nak zor indi. Şunun içinde oşu yurttan biz regional kimelde ekologik uyuşma buldarga bulduk. Bu yurttan zor işlerge bağalay indi. Niyetlerimiz zor, aktivistlerimiz көп, rayonda filiallar asıp bu yurttan işler alıp bağga terebe. Çünkü sınavda milli respublikanın her yurttan doğan bizim federal ülkeler respublika kimelinde buruluk bizim hukuklarını tartıp alıp bitip barılar hem in bizim millet için bizim halkımız için en zor baylık o yer meselesinde bugünkünde bizim halkımız bilen kengişleşmeyinse orada halk bilen güleşmeyinse yerleri de tartıp alırlar. Şunun için bu uyuşma mutlak gerek hem bu yurttan bir aktif işler alıp barga ulaydı alırlar. Şundan da bu сыңғараларда әлбәттә Куштау алга чыкты, бар кеше дә хәзер Куштауны белә, ләкин Башкортстанда башка экологик яктан хәлләр начар булган урыннар шактый. Менә сез әйттегез инде шул ук Сибайда бар андый проблема, Баймакта алтын юучылар белән проблемалар бар. Стәрлетамак, тагы химия, Башкортстанның төньяк-көнбатышындагы индустриаль зоналарда. Демәк, сез бу яңа оешма белән әлеге экология проблемасын нидер бер системик хәл итү, системик шешелеш табу юлын эзләү өчен оештырасызмы? Бүгүнкү күндө әлбетте шул юсуктан да карайбыз, чөнки нисекене булмаһын, ниндейдир оешма бул барлыкка келтирүү биздин ишибизди көпкө жеңилейтесек, чөнки мына Куштауда ла битинде теге оешма болманы, орында халык һәм актив егиттер аркасында biz алып калдык, унан берилдер, уянып китти һәм ошо юсуктан бир иш башларга уйлайбыз, чөнки бүтүн дәүләт кимәлендә бүгүнкү көндө халык менен дәүләт арасында бүтүнләй бәйләнеш юк. Алар халыкты иде ишке ханамайлармы, иде халык бүтүнләй битараф дип уйлайлармы, иде йоклаган дип, иде аңламай дип уйлайлармы, шуның өчен ошо бәлки оешма булдырып, ошо оешма аша урамдарга сатмайынса, түңәртекләр оештырып, без ундагы утырган түрәләргә безнең халыктың фикерен җиткерә алырбыз дигән уй менән эшләргә уйлыйбыз. Я даю слово, что на эту гору никто не зайдет, пока мы не найдем компромиссное решение. Мы требуем контролировать, гарантировать, взять под свой личный контроль как глава республики. Да! Закон охраняет эти памятники природы. Снять статус памятников невозможно. Но давайте искать альтернативный вариант. Башкортостан расположен на известняках. Надо найти эти месторождения, разрабатывать. Если по каким-то причинам не устраивает качество этого сырья, меняйте технологию. Сегодня технология современная позволяет перерабатывать сырье любого качества. Кайбер башкорт активистлары арасында элекке президент Муртаза Рәхимов шырын алтын бер шыр итеп күрү киң таралган. Куштау вакыйгаларында да Рәхимов булса безне булай кыйнатмас иде дигән сүзләр дә ишетелгәләде. Гәрчә Хәмитов шырында да активистларга каршы көч куллану очраклары булмады кебек. Киресенчә, Куштау мәсьәләсендә ул принципиаль карарга килгән иде. Ягъни Куштауны БСКга бирмибез, иске урыннардагы ятмаларны чыгару өчен яңа технологияләр эзләгез дип белдерде ул. Тик аны барбер ул Рәхимов тирәлегенә каршы булуы сәбәпле бар башкортка каршы җитәкче итеп сүрәтләү кирип китте.
Муртаза бабай шырын сағыну қоян келе ол. Бу милли романтизмны нишек аңлатып була? Мен әлбетте бұл қарауға өзімнің фикеримді істеп айттым келе. Рахим вақытында, мен бұл вақытта ешірек болғанда, мәләкен оның теге милли аңы, халыққа иқтибары өтенірек бола тұрғайын. Сөнки ауылдарда мектептер асыл, ауыл халықтан хатта түпкіл ауылдарда газдар өткеру, жолдар алу, мектептер болдыру, башқұрт тілінде білімдер алу. Ол вақытта Башқұртстан Республикасында ғана түгел, ғылыммен Татарстан Республикасында милли өсеш аң алға кеткен. Сөнки 92 жылдағы келешеу ұйымдылыққа төделген келешеуден соң біздің халқы бір тыналып қалғайын. Мәләкен сондай осырға эләкті біздің Муртаза Ғубайдуллаұлы. Соның үшін мен елікті тәнқидлеп те еткенім бар. Мәләкен теге біздің халқы бір Муртаза Ғубайдуллаұлын бабай деп құрметтеп үйреті, шуға тәнқидлей башлаған қайғылар оқытпайтын. Әмма her bizim Respublikanın her yeteksizliğinde özlerinin hataları var. Çünkü Murtaza Ubeydullaoğlu'nun vaxtında biz eğer şu Başkürstan'a bağladığım doğru terek bulup durgan baş nefti yoğaltaq. Şolay Hamidov vaxtında da doğru yoğaltılar oldu. Şolak benim tebeber, şolak benim prezidentin tamahını özgertті. Her yeteksizliğinde barılır dege hatalar hanahan köpeyinde. Şoğa anық қана айта алмайым, но Муртаза Ғубайдуллаұлы вақытында әлбетте халқылығын өйді өсеше алға барғайын. Рустам Хамитовның кетуін, Хабировның жетекші болып келуін Башқұрт милли хәрәкәтінің бір өліші урамға шығып бәйрәм етті. Әмма Хабировның келуі болды, Башқұрт құрылтайын хакимият яғына бұрдылар. Башқұрт ұйышмасы мінәсіз жетеклеген Башқұрт ұйышмасы экстремистик деп иғлан етілді. Қазір хакимият яғынан бар бәйсіз Башқұрт хәрәкәтін вахабит, экстремист деп сүрәтләү бара. Қарабақ тирәсендәге саңа хәлләр уңайыннан Түркия тарафдарлары деген ярлыкта тага башладылар. Менә мин кичәгенә Telegram каналларын карап укып чыктым. Шундый нәрсә дә бар иде. Сезнеңчә Башкортстанга нинди җитәкче кирәк соң? Мына җитәкчегә килгәндә безнең Башкортстанга безнең халкыбызның мәнфәгатен яклаган җитәкче кирәк. Чөнки теге нисеккен алмаһын безнең бит инде федерализм, федерациялашу безнең республикаларда халык хайлап куйган президент булырга тиеш. Әмма ләкин нисеккен караһак, әйдә күлләрдә асып, розовый очкалар сиккә халык караһак, безнең Мәскәүдән кемде тәкъдим итәләр, аны хайлап булдымы, булманымы, ул кеше башлык булып республикала кала. Шуның өчен теге әгәр бер сынапта теге ошо халык күтәрелешен нәйгә халабык дибер икән, сынапта безнең республика хакында уйлаган җитәкче кирәк икән, ул халыктан сыккан асын хайлау, вәзир хайлауларда үткән җитәкче булырга тиеш. Чөнки сынапта теге Конго вакытта безнең халкыбызга, безнең республикабызга бүтүнләй игътибар юк, халык күрүн иштергә теләмәйләр, милли карауларды күтәргә теләмәйләр. Әгәр дә шул безнең башкорт оешмаһын экстремист оешма дип кабул итәләр икән, әгәр дә без тел милләт дип янабыз икән, бер экстремист икән, әгәр бер намаз укыйбыз икән, бер вахабиттар анда икән, ул мин аңлап итәлмәйм, бер кайда тәгәрәйбез икән. Димәк, безнең халкыбыз икенче сортка ханайлармы иде. Шуны аңламайм. Шуның өчен теге әгәр дә безнең халкыбыздан сыккан милләте һәм республика өчен кайгырган җитәкче була икән, безнең кайта бездә ошо республика өчен бар җәмәгать оешмаларга активиттәр халыкта аны ярдәм итеп безнең республикага яңа кимәргә күтәрелде. Әмма ләкин Кыргызстан күрә ситтән килтерелгән безнең җитәкчеләр, ситтән тәгаенләп куелган җитәкчеләр, гомумән алар халыкты уйламай, республика үсешен уйлаган алда, улар иң беренче осракта баласын барлык, мин аларга гаеп тапмайм. Улар үзләренең акса эшләү һәм күбрәк ошо осорда, ошо бирелгән соракта күбрәк урлап калу, кылганска күрә шул теге модага ингән. Шуның өчен әгәр дә республикага халкын уйлап, киләсәген уйлап, милләтен уйлап йөргән җитәкче куялар икән, ушкуллап ага ярдәм ителерлек. Быел
Biz bugün bilgen Башкортстанның барлыкка килүенә 30 ел. Менә берничә көннән соң суверенитет декларациясенең 30 еллыгы билгеләнәчәк. Белмим, билгеләрләр мәне бу юлы юкмы? Башкортстанда Татарстан кебек 90-нчы елда үз аллы тормыш юлына басты. Беренче елларда сез инде әйтеп киттегез, Муртаза Рәхимов президентлыгы чорында иде ул. Башкортстан җитәкчелеге бик зур эшләр башкарды, республикада инфраструктура яхшырды. Муртаза Рәхимов җитәкчелек иткән чорның икенче өлеше исә безнең өчен менә читтән караганда инде бигрәк тә башкортлаштыру сәясәте һәм башкорт-татар мөнәсәбәтләренең тагын да начараюы белән истә калачак. Татар белән башкорт арасында үзара үпкәне зурайды һәм әлегә дә ул ничектер теге яклар бер-беренә якынаймады кебек. Ике сорау бар иде бу уңайдан. Әгәр Башкортстанда ике телдә дәүләт теле статусын алган булса, бу Башкортстандагы башкорт һәм татар халкын ничектер бер-берсенә якынайта, берләштерә алыр идеме? Бұл ара буенча күп карагандар да булды, күп мөрәҗәгать иткән дә булды. Әгәр провокацион караулар да инде, бәлки мин явап та канәгатьләндерелмәс, чөнки бұл гомумән Башкортстан Республикасында өченче дәүләт теле, татар теле, мин бага әлбәттә риза түгелмен, чөнки безнең Башкортстанда безнең ул дәүләт, государство русча әйткәндә, безнең конституция бар, монда ике дәүләт теле, ул башкорт һәм рус теле инде. Икеһе бер тигеп рәвештә эш алып барырга тиеш. Ләкин безнең шул башкорт телендә дәүләт теле буларак кәмитәләр һәр яктан. Әмма өченче татар телен кертү Башкортстанга бул башка хәймәтлек хәл. Әгәр мондай эшләр алып барыла икән, безнең асанапта теге татар халкы менән башкорт халкы ул иң якын халыктар бит инде. Иң тугандаш халыктар, телләребездә иң якын охшаш халык, шуның өчен теге ушундай катмарлы харадар тумаһа иде ул. Чөнки безнең ошо ике халыктың, ике тугандаш халыктың талашуын, ыргышуын кайбер провокаторлар аркасында оештыралар һәм ошо безнең халкыбыз талашып бар өчен ыргышкансы истә утырган үзәк эштән алып бара. Ошо безнең көчләребезне бер-берегә каршы алып барган эшләребезне киресенчә берләшеп бер юлдан эш алып барсак, безнең кайта ошо республика кимәлендә безнең хокукларыбызды яклап бер эшләр эшләргә була. Шуга бул харауга шулай дип кына ял бирә алам инде. Тагын бер бу уңайдан моңа бәйле икенче бер сорау. Менә хәзер яңа гына шушы ел башында уйлап чыгарылган Башкортстанның төньяк-көнбатышындагы татарча сөйләшүчеләрне, ягъни ул телне башкорт теленең төньяк-көнбатыш диалекты итеп игълан итүгә ничек карыйсыз? Бұл туралы парайным әйткәнем дә булды. Безнең бар әдәби тел. Әдәби тел бар һәм ул әдәби телде ничек тә булһа без әйтәм һөйләшүләре бар. Безнең мин улактагы йөреп кайтканда булды. Бар татарса ла түгел. Чөнки татарлар да аларны теге һөйләшүен кайгы сакта аңлап итмәйләр. Безнең бар башкорт теле, әмма ошо безнең башкорт телен булып северо-западный диалектты барлыкка килтерү мин аны менән канәгать түгелмен. Чөнки хәзер безнең аруларның, безнең халкыбызның нисән аруы бар. Һәр районда алганда алайык әйбәле район. Аларның үзенчә һөйләшүе бар. Алайык Бөргән, алайык Ялайык, алайык Янсура. Һәр кемнең үзенең диалект бар. Һәр кемнең кайбер сүзләрдә үзләренчә әйтеше бар. Шуның өчен әгәр без бу юсуптан миндәйләр китаптар бастыру я булмаһа ошо юсуптан иш алып барабыз икән, димәк бу безнең төп әдәби телебездән ситләшү була. Шуның өчен буга каршы һәм безнең инде әдәби телебез бар, шул юсуптан эшләр алып барырга кирәк дип уйлыйм. Бу Башкортстанның үзендәге татар һәм башкорт халкы арасындагы сорау иде. Хәзер инде Татарстан белән Башкортстанны якынайту уңайыннан нинди гамәлләр кирәк дип уйлыйсыз? Гомумән анда якынаю кирәкме сезнеңчә? Mutlak rəvişdə kərək, çünki biz Tatarstan Respublikasındağı aktiv yigitlərlə aralaşabız, birləşik işlər aparırıq. Ruslan Qaysin
актив егет битинде. Аның маңда бәйләнеш шулай Татарстан Республиканың күп журналистлар шалтыратып интервьюлар алдылар, иштер алып баралар. Безнең әгәр шул Татарстан Республикаһы, Башкортстан Республикаһының араулары проблемалар бер үк проблемалар. Ирек һәр вакыт ошо ике республиканы бер-беренә капма-каршы куя. Кайһылар осракта бер республика, ике республиканы өстөнлүк биреп, икенче республиканы бата икән, бу юсыктан теге ике республика арасында бәйләнеш югала. Шуның өчен Татарстан Республикаһын баткан сакта Башкортстан Республикаһын кайһылар өстөнлүк биреп күтәрү эшләре алып баралар, я булмаса киресенчә. Ошондай эштерге карамастан бер әгәр шулык ямагат эшмәкәрләр, шулык итәкчеләр кимәлендә бер төптән эшләр алып барып, безгә кайта бер хокукларыбызны якларга яклау еңелрәк булыр. Шуңа бәйләнешләр булдыру кирәк. Ошо безнең арала алып барган провокацион эшләрдән ситләшеп кирәк дип уйлыйм. Фаил, минемчә студиясендәге бүгенге сөйләшүдә катнашуыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә үзегезгә рәхмәт. Сән сау булыгыз. Ярый, сау булыгыз. Менә шундый кеше ул Фаил Алсынов. Башкорт активисты, гаилә башлыгы, 3 бала атасы. Башкортстандагы Мәскәү куйган хакимият өчен ул экстремист. Сез аны кем дип бәялисез? Бусы тулысынча сезнең эш. Бүгенге сөйләшү моны ачыкларга ярдәм иткәндер дип өметләнәм. Студиядә Кәрим Камал иде. Исән һәм ирекле булыгыз.